Тиги татарларның шәһәре дә авылда иде. Аларның гел авылда гына дип әйтеп булмый. Чөнки анда берничә мең кеше яшәгән, берничә мәктәп булган, берничә мәчет, мәдрәсә булган авыл бит инде ул авыл түгел, ул зур шәһәр. Татар үзен татар итеп хис иткән һәм теге үз аңы татар булган, алар татарча сөйләшми. Biz аларны хәзер бөтенсен сүгеп, аларның яшәгән шартлары, үскән гаиләсе, булган мөхитенә карамыйча, әгәр сез татарча белмисез, китегез моннан дип әйтсәк, ул дөрес түгел. Татарча белмичә һәм татарча үзен саклар өчен ниндидер яңа әйберләр ясарга кирәк, әлбәттә, ул якка да барырга кирәк. Шул ук вакытта татарча сөйләшкән активистларны җыеп, алар белән кызык ниндидер чаралар уздырып, ниндидер даими эшли торган проектлар ясарга, укымышлы һәм әзрәк фикер йөртә кешеләр уйланып китсә һәм һәрберсе бәләкәй хәрәкәтләр ясаса, милләт өчен ниндидер үз өлешен кертә алса, кемдер иҗади яктан, кемдер анда фигыли яктан дип әйтик инде, татарча сөйләшсә, иң әзеннән билгеле бер группа, зур группа дип уйлыйм мин, ул теге 5 миллион булмаса да берничә 100 мең кеше әле озак иттереп татар телен саклый алыр. Кызганычка каршы татар бик алай ияләшмәгән, мәдәни проектларга акча бирү, үз акчасын бирү. Менә Мәскәүдә театрларның бәясе белән мондагы чагыштырсак, анда бәлки 10 тапкыр артыктыр бәясе Мәскәүдә. Ләкин безнең бит инде Мәскәүдә кешеләр 10 тапкыр күбрәк алмый гадәттә, ул барыбер анда 5-6 тапкырдыр. Ләкин мин любой татарның ясаган әйбере, татарлар ясаган әйбер дип шутларга лаек дип уйлыйм. Ул кеше әгәр үзе анда юк, мин татар түгел, китегез моннан дип әйтсә, ул башка әйбер. Ләкин мәсәлән анда Илдар Абузяровка син татар язучысы түгел дип әйтү, минемчә ахмаклык. Чөнки ул татар һәм бик милли хислек малай. Ирина Смелованың ясаган клип Алтын чәчәк ул татар неме юкмы? Ул үзенең блогы татарка дип атала. Әгәр ул әйтә икән һәм татарча җырлый икән, нигә ул татарча нинә кермәсен? Минемчә ул үзе теләмәсә, үзенең ни булмаса татарча җырламас иде. Һәм бу тема Россиядә дәвам итәчәк, чөнки экзотикага, этничный особенно әйберләргә кызыксыну арта бара, дөньяда да шулай ул. Һәм моны кулланырга кирәк, минемчә.